Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы. Студияда мен Лейсен Ханова эшлим. Хәзер төп темаларга кыскача күзәтү тыңлагыз. 9-нчы подъездга пандус керек. Капиталь төзекләндерүнең кызган чагы шәһәрдәшләр ремонт вакытында яшәеш өчен уңайлыклар булдыруны тели. Унда 70 йортында төзекләндерү барышы белән хәбәрчебез танышты. Бүген янгынга каршы аерым режимның соңгы көне, тик рейдлар дәвам итәчәк. Ут чыгу очраклары кимеми. Күндә бу урманда гүләт итәм мин. Но и кайткан сайын да карыйм мин. Тәнгә утырмаган минде. Шәһәрдә толпан төшле очраклары күп, алардан ничек сакланырга хәбәрчебез белде. Дан аллеясыны тагын бер агач өстәлде. Ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсе каршында элекке башта Веб Индус Хайруллин каштаны үсәчәк. Бүген шәһәр музейларында музей төне уза. Экспонатлар янында Илсия Вәлиуллина булып кайтты. Шолуда капиталь төзекләндерү кызган чак. Быел исемлектә 150 йорт. Ремонт өчен 1 миллиард 164 миллион сум акча бүленде. Әлеге суммага йортларда җылылык шелтәрләре, кайнар һәм салкын су турбалары, электр үткәргечләр алыштырыла, фасадлар һәм түбәләр яңартыла. Бүген безнең иҗат төркеме унда 70 йортында капиталь төзекләндерүнең барышы белән танышты. Унда 70 йорты территориясендә эшләр күренми. Эшләрнең яртысыннан артыгы башкарылган инде. Фасадны яңартканнар, подвалда эшләр бара, моннан тыш 4 лифтны урнаштырасы калган. Не только подвале мы меняем, но мы проходим через перекрытие. Үзгәрешләр подвалда гына түгел, беренче каттагы фатирларда кайнар һәм салкын су стоякларын, канализация турбаларын алыштырабыз. Подвалда бу эш 80%ка башкарылды. 3% эшләр калып бара. Унда 70 йортында яшәүчеләр бу ремонтны күптән көтте. Бирдә кайнар су температурасы җитмәү белән бәйле проблемалар, канализация тыгылу очраклары шактый еш булды. Шулай да йортта яшәүчеләр арасында коммуналчыларга карата шикаятьләр дә бар. Әйтик, Нәкыя Гыйбадуллина подъездга пандус кыйылмадан кынагать түгел. Инвалид улы өчен уңайлыклар булдыруны сорап, ул идарә итү компаниясенә инде бер генә мөрәҗәгать итмәгән. 9-нчы подъездга пандус керек. 44 яшьтә малайым. Үземә 80 яшь. Үземә дә может пандус надо будет. Менә шуңа күрә мин ничек тә җылап утыра урамда. Иде. Жалко менә. Вот минем все шел как-нибудь, пускай куйсыннар. Без әлеге үтенечне коммуналчыларга тагын бер кат җиткердек. Алар подъездларның берсендәге кулланылмый торган пандусны 9-нчы подъездга урнаштырырга вәгъдә иттеләр. Унда 70 йортына ремонт өчен 22 миллион сум акча бүленгән. Шәһәрдә исә капиталь төзекләндерү 15 августка төгәлләнергә тиеш. Лейсен Ханова, Елена Камалова, Ленар Султанов. Яңалыклар. Шолуда 300-дән артык кешене толпан тешләгән. Бу әле табибларга мөрәҗәгать итүчеләр саны гына. Толпанны үзләре алган кешеләр дә шактый. Табиблар белдерүенчә, узган ел белән чагыштырганда Шолуда толпаннан зыян күрүчеләр саны 2 тапкырга арткан. Сәбәп нәрсәдә һәм толпаннан ничек сакланырга? Алдагы сюжетыбызда карагыз. Толпан тешләү куркынычлы урманда йөрүчеләргә генә янамый. Әлеге үрмәкүш сыманнар паркларда, бакчаларда да яши. Тәнигездә толпан кадалса, аны алып ташларга ашыкмагыз. Шифаханәгә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бәйрәм һәм ял көннәрендә мондый пациентларны ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендәге травматология бүлегендә кабул итәләр. Һәр 10-нчы толпан энцефалит, һәр 3-нчесе боррелиоз авыруын йөртә. Шуңа күрә кешегә кадалган толпанны тикшерү мөһим. Исследование клещей на инфицированность. Моңа кадәр толпанның энцефалитлы булуы булмавын Казанда тикшерә идек. Быелдан башлап бу процедура шәһәрнең йогышлы авырулар хастаханәсе лабораториясендә эшләнәчәк. Лаборатория тикшерүләре толпанның инфекция йөртүче булуын ачыкласа, пациентка дәвалау курсы билгеләнә. Толпан энцефалиты иммуноглобулин белән дәвалана. Боррелиозга каршы табиблар профилактик чаралар күрергә тиеш. Чаллы шифаханәләрендә моның өчен барлык препаратлар да бар. Если невозможно исследовать клеща, Толпанны тикшерүгә җибәреп тә аның энцефалитлы булуы булмавын ачыклап булмаган очракта авыруга үзе теркәлгән шифаханәдә ярдәм итәргә тиешләр. Табиблар энцефалит һәм боррелиозны булдырмау өчен профилактик чаралар күрергә тиеш. 50 шәһәрдәшкә толпан Чаллыда кергән, 60-ка якын очрак бакчачылык ширкәтләрендә теркәлде. Бу Диселист, Прибрежный, Искра һәм Лукоморье ширкәтләре. Дача участокларында махсус профилактик чаралар үткәрелми. Шәһәрдәге ялзынулары киресенчә толпанга каршы препаратлар белән эшкәртелде.
Беренче чиратта толпаннан кешеләр үзләре дә сакланырга тиеш. Күндә бу урманда гулять итәм мин. Но и кайткан сайын инде карыйм мин, тәнгә утырмаган инде. Былай специальные средства принимать икәнем юк минем. Ну, масло с собой возить надо, растительное. А как оно защищает? Ну, если клещ впился, можно маслом помазать, и он выйдет. Чесночек бывает. Раньше ел чеснок, но сейчас я чеснок не ем. А как чеснок от клещей помогает? Ну, говорят, они говорят, не любят, когда в крови запах чеснока и не присасываются, в общем. Табиблар ябык кием кияргә махсус спрейлар кулланырга киңәш итә. Толпан кадалган очракта кичектермәстән шифаханәгә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Айгөл Юнусова, Ксения Антонова, яңалыклар. Бүген янгынга каршы айрым режимның соңгы көне. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре чираттагы рейдка чыкты. Алар юбилей бакчачылык ширкәтенә барды. Янгынга каршы айрым режим тәмамланып килсә дә, артык сөенергә кирәкми диялар. Шашлыкны барыбер билгеле бер кагыйдәләрне үтәп пешерергә туры киләчәк. Здравствуйте. Проходите в дом. У нас профилактический рейд о пожарной безопасности. Знаете, наверное, да, что режим-то еще противопожарный? Нет, еще не знаю. Ну, с 5 мая был объявлен. Әлеге йорт хуҗалары янгынга каршы режим турында ишетмәгәннәр. Бер тапкыр биредә янгын чыккан инде. Коткаручылар йортта җитди кагыйдә бозу очракларына тап булды. Хранение горючих материалов. Тиз янучан материаллар мич янында саклана, мич алдында калай торырга тиеш. Бу йорт бер тапкыр янды инде. Без хаталарны төзәтер өчен нәрсә эшләргә кирәклеген аңлаттык. Шулай да хуҗалар ул бу була калса дип һәр вакытта да мичкәдә су тоталар, учаклар якмыйбыз диләр. Башка бакчачылар да янгынга каршы режимны үтәргә тырыша. Не у нас же есть это. Чүпне без махсус контейнерларга салабыз. Тулса бакчага керә торган урында да чүп салу урыны бар. Бакчада учак якмыйлар. Калган бакчачылар махсус режим турында ишетеп белә, участокларында чүп-чар яндыручылар юк. Каждый год нам даете такие бумажки. В прошлом году были, читали, детям даем. У нас вода всегда есть, этот емкость с водой и огнетушитель у меня есть. Янгынга каршы айрым режим вакытында Комсомол районы буенча 3 янгын теркәлгән. За нарушение требований пожарной безопасности янгын куркынычсызлыгы таләпләрен үтәмәгән өчен 5 кешене административ җаваплылыкка тарттык. Янгынга каршы айрым режим тәмамлангач та җаваплылык кимеми, рейдлар уздырылачак. Будут проводиться рейды. Шуңа күрә табигатьтә учаклар ягу һәм бакчада чүп яндыру тыела. Моның өчен штрафлар каралган. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, яңалыклар. Шәһәрдәшләр Чаллы яр буйларында, урман яннарында төлкеләр күрүләре турында әйтә. Соңгы араларда безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына монда эчтәлектәге шалтыратулар да яшайды. Көннәр җылыту белән кыргый хайваннар кешеләр янына килә. Шәһәрдәшләр исә төлкеләр белән фотога төшә, хәтта аларны сыйпый да. Белгечләр исә хайваннарда кутыру авыру булырга мөмкин дип кисәтә. Әлеге төлке баласына бер генә ай аңа Чаллы Казан трассында юлыкканнар. Кыргый хайван 2 абыйсы белән урманнан кешеләр янына чыккан булган. Кешеләр табылдыкны приютка илтеп тапшырганнар. Биредә төлкеләрне ветеринар тикшереп, кутыруга каршы прививка ясаган. Стараюсь руками их не трогать для того, чтобы сильно ручными не были. Төлкеләргә кагылмаска тырышам, кулга ияләшмәсеннәр, үзләре ашый беләләр. Төлкеләр әзрәк үскәч аларны таныш умартачыга илтәчәкбез, кешеләрдән ераграк булсыннар. Төлкеләрнең кешеләр янына чыгу очраклары шәһәрдә күп теркәлде. Бу фотосурәтләр яр буенда, булары комплексларда төшерелгән. Чираттагы видеоязманы редакциягә 65-нче микрорайонда яшәүчеләр җибәрде. Төлкеләрнең кешеләр янына килү сәбәбе берничә булырга мөмкин дип белгечләр. Первая причина, я считаю, это может быть голод. Беренче сәбәбе урманда азык җитмәү, төлкеләр ачлыктан шәһәргә килергә мөмкин. Әмма яз көне аларның ризыклары урманда да күп. Икенче сәбәбе кыргый хайваннар хәзер кешеләрдән бик курыкмый. Халык арасында да фатирда җәнлекләр асрау популярлашты. Өченче сәбәп төлке чирле булырга мөмкин. Иң куркынычы шул, төлкеләр кутыру чирен йөртергә мөмкин. Алар йорт хайваннарында кешеләрне дә тешләп чир юктыра ала. Шәһәрдә кутыру очракларына каршы профилактик чаралар оештырыла. Ветеринарлар эт һәм песиләргә прививка ясый. Бер ай элек белгечләр Чаллы буйлап сукбай хайваннар өчен вакциналы капсулалар таратты. Безгә әле быел шәһәрдә төлкеләр йөри дигән информация килмәде. Былтыр андый информация булгач, без Чаллы коммунхоз белән берлектә анда чыгып, ул берничә төлке баласын, төлкене тотып,
алганы һәм без аларны урманга җибәрдек, былтыр Татарстан урманына. Ну, әгәр дә быел шундый информация килеп безгә җибәрсәләр, без Чылны коммунхоз белән чыгып, ул төлкене тотарга тырышабыз. Төлкілер кіші қолдырған ризық қолдықлары исенә килә. Кыргыҗәнлек белән очрашырга туры килсә, аны Узияның ашакырга, сыйпарга, кискен хәрәкәт ясарга ярамый. Әкрен генә артка чигеп юл бирергә кирәк. Бүрене бүреккә салсаң да урманга карый диләр. Кыргый хайванны кулга ияләштерү кирәк түгел ди белгечләр. Айгөл Янасова, Ксения Антонова, яңалыклар. Дан аллеясыны тагын бер агач өстәлде. Ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсе каршында элекке башта Веб Индус Хайруллин каштаны үсәчәк. Бүген шәһәр музейларында музей төне уза. Экспонатлар янында Илсия Валиуллина булып кайтты. Впервые в Казани состоится долгожданное выступление самого известного мотивационного спикера Ника Вуйчича. 30 мая. Татнефть-арена. Прикоснись к живой легенде. Билеты на официальном сайте lifejumping.ru. Отправляясь в дальний путь, грипп Ферон не позабудь. Без простуды и без гриппа можешь славно отдохнуть. Сегодня все больше пенсионеров отдают предпочтение программам кредитного потребительского кооператива «Достояние Поволжья». Кредитный потребительский кооператив «Достояние Поволжья» – это надежная, стабильная компания, которая предоставляет выгодные программы с высоким процентом выплат. Кредитный потребительский кооператив «Достояние Поволжья». Мы думаем о вашем будущем. Эфирда яңалыклар тапшыруы без дәвам итәбез. Педагогия университеты республика һәм шәһәр мөгаллимнәрен бергә җыйды. Бирдә Татарстан педагогларының 5-нче форумы узды. Чаллы мәктәпләреннән 180, республиканың төрле шәһәр һәм районнарыннан 200 укытучы тәҗрибә уртаклашты. Мөгаллимнәрне бүген нәрсә борчый? Сорауга җавапны хәбәрчебез Гүзәл Шихапова эзләде. Может, тут чуть-чуть по-другому? Подумай. Форум башланыр алдыннан педагогия университеты студентлары скетч күрсәтте. Анда бала үзенә укытучы сайлый. Берсе кырыс, берсе дорфа, калганнары да күңелгә якын түгел. Озак эзләнүләрдән соң ул идеаль мөгаллим таба. Кызганыч, әмма скетчтагы начар яктан сурәтләнгән геройлар мәктәп һәм институтларда да бар. Әлеге форумның төп максаты укытучыга үзен табарга ярдәм итүгә нигезләнгән. Работает, потому выяснить, почему. Форум кысаларында укытучыларның ни өчен уңышка ирешә алмаганын, ни өчен эше нәтиҗәсез булуын ачыклыйбыз. Бүген башкача эшләп тә булмый, чөнки педагогик белем бирү һәрвакыт үсештә. Очрашуга республиканың мәгариф министрлыгыннан да белгечләр килде. Мөгаллимнәр мәктәптә укыту дәрәҗәсе педагогларны ничек тәрбияләүгә бәйле ди. Шуңа күрә проблеманы бергә чишәргә кирәк дип саныйлар. Не только выявлять. Без хаталарны гына күрсәтеп калмыйча районнарга, укытучыларга методик берләшмәләргә ярдәм итәргә тиеш. Алар хаталарны булдырмаска өйрәнсеннәр иде. Тәҗрибә уртаклашырга вакыт бар әле. Форум иртәгә дә дәвам итәчәк. Программа берничә кабинетта уза. Укытучылар өчен мастер-класслар, вебинарлар, түгәрәк өстәлләр үткәреләчәк. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Яш инспекторлар саны арта. Бүген 9-11 яшьлек балалар арасында куркынычсыз тәгәрмәч республика бәйгесенә йомгак ясалды. Яш инспекторлар слетына Татарстанның төрле шәһәр районнарыннан 200 укучы җыелды. 3 көн дәвамында инспекторлар балаларның велосипедта йөрү осталыкларын, юл кагыйдәләре буенча белемнәрен тикшерде. Бәйгедә катнашучылар 49-нчы кадет мәктәбендә урнашкан автошәһәрчектә көч сынашты. Иң яхшылар дип Казан командасы табылды. Чаллыдан исә бәйгедә 6 яшь инспекторлар командасы катнашты. Алар 4-нче, 5-нче, 6-нчы урыннарны яулады. Бүген ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсендә агач утырттылар. Әлеге истәлекле чарага хастахананың 2008 елдан алып 2015 елгача баш табибы булып эшләгән Илдар Хайруллин чакырылы иде. Үзәктә әлеге традицияга нигез салучы да нәкъ менә ул. Хастахана каршына инде 2014 елдан бирле шәһәрнең сәламәтлек саклау тармагына үзләреннән зур өлеш керткән медицина хезмәткәрләре хөрмәтенә каштаннар утырталар. Посадка дерева – это традиция БСМП. Садятся эти деревья, эти каштаны в честь лучших людей. Я не отношу себя к когорте лучших людей. Я предлагаю сегодняшнее дерево посадить нашему духу. Духу БСМП.
Два сложнейших и 2009-2010 yıllar hastahane için bir katlavlı tüzüklendiriş şiraydı. Bu vakit Nekmine İldar Hayrulin ismi bilen beylengen. Onun hizmetin hürmette biz Aleyga Nekmine onun ismin yurtuşu kaçtan oturtu fikrine kildik. Bu bütün kolektif kararı. İldar Hayrulin ağaçı tabiplarının dan alleyasında 30. kaçtan bugün günde o Tatarstan'ın onkologiya üzegin jitekli. Şolda zaman taleplerine cevap verüşü onkologiya üzegi tüzüge kilgende. İldar Hayrulin Prezident Rüstem Minakhanov isimne elgi maksatda 38 milyon so'm akçaya sırap xat yazılarını bilgilep ötdi. Dik elge ol imzalanmagan işlerini bardik finanslar meselesi hal etilgeçkine başlap bulacak. Tünlerde muzey ışıkları aşık bulacak. Şalıda muzeyda tün deb isimlengen xalqara aksi start ala. Ertege kartinalar galereyası tünge 12'ge kadar işleyecek. Bugün ise Tuğan Yakını Öğrenu muzey ışıkları keşke 10'ga kadar aşık. Kırı boşlay. Muzeyda tün aksi sıksalarında kızıklı көргөзмелер, mağıktırgıç şoralar koralgan. Для облегчения работы здесь вот сделаны такие ручки. Muzey tününde Tuğan Yakını Öğrenu Muzeyinde üzünçelikli көргөзмө. Eksponatların şehirdeşler üzleri alıp kelgen. Biri de bundan bunga topşurulup kelüşe atkırtkalar, kul işleri, şahsi eyberler. Ergi eksponatlar muzeyga bölek item aksisi kısalarında jıyıldı. Бүгінгі күнде 128 экспонат алып келділер. Тілегі болған кішілер музейге экспонатларын алып келе алалар. Kartinalar galereyasında muzey tünü irtege bulaşacak. Ul gündüzgü 11'de başlanıp tüngüz saat 12'ge kadar devam edecek. Aksi ışık aldı meydançığında yerminke bilen başlanıp konsert bilen tamamlana. Şehirdeşler için gün devamında spektaküller hem kısa metrajlı filmler gösterilecek. Masterklasslarda üzünçelikli prenikler yasap qarau mümkünlüğü de var. Bu şaralarda biz şehirden aileler bilen gelir dip ümitlenemiz. Hem bu muzey günü bizning 36. tapkır uzdırıla. Şulay yok bizning şehirdeşler biz muzeylar turunda bilimlerin toplar dip şanıp kalabız. Muzeyda tün Xalqara Muzeylar Günü oңайынан uyuşturula. Bu yıl aksiyada katnaşuşular sаны tağın da ortaşak dey uyuşturuşular. Aksiya vaqtında eksponatlar, kartinalar bilen tanışırga kiru төлеусіз. Barlıq ekskursiyalar boşlay uyuşturula. Ülşiye Valiulina, Dmitriy Recheyev, Yangalıklar. 22 майда, яғни алдағы якшәмбі күнні Дәулет Думасына кандидатлыққа кандидатларыны сайлайышақбыз. Исемлікте барлығы 62 кіші. Бірнеше ай давамында алар үзләрінің сайлау алды кампаниялар турында халық белән очрашуларда сөйләде. Шәһәрдәшләрнең сорауларына җаваплар бирде. Якшәмбе көнне республикада 560 сайлау участогы ачыла. Аларның 34-і Чаллыда. Участок адресларын бердәм Россия сайтыннан табарга мөмкин. Бүгінгі әмнәшулар Чаллы яңалыклары белән сез безнең рәсми сайтта һәм ВКонтакте шелтәрендә рәсми төркемебездә дә таныша аласыз. Хәерле яллар теләп, мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.